Kıngırav şıltırаны. Biz oturduk derske. Kitap defterler edir. Tutunan İlnaz, yine Başkurt dili dersi okşay mı? Миңа да башкорт дәресе нык иттереп охшай. Амина Сабыргалиевна безне әйбәт иттереп нык әйбәт укыта. Ул үзе шигырьләр сөйләй. Мин дә яратам шигырьләр сөйләргә. Ике мәртәбә Янаулга бардым, катнаштым. Беренче урын алдым. Без Амина Сабыргалиевнаны нык иттереп яратабыз. Ул безне әйбәт иттереп укыта. Ул безне яздырта, укыта. Без башкорт телен нык иттереп яратабыз. Укытучыбыз Амина Сафаргалиевна, ул безне башкортча укырга, язырга өйрәтә. Һәм без дәресләрдә уйнайбыз. Шигырьләр ятлайбыз. Без бөтенебез дә катнашабыз конкурсларда. Яңаул районы Прогресс авылында башкорт теле һәм әдәбияты укытучысы булып Әхәтова Әминә Сәфәргали кызы эшли. Ул сыгышы менән Кырмыскалы районы Мырда авылыннан. 1989 елда Башкорт дәүләт педагогия институтының филология факультеты рус һәм башкорт бүлеген уңышлы тамамлагас, эшкә Яңаул районына ебәрелә. Хәзерге көндә ул югары категориялы 30 елга якын эш стажы булган укытучы. Безнең укытучыбыз әле лә тынгы белмәс. Иҗади эшләүче укытучыларның береһе. Районда республика күләмендә үткәрелгән төрле сараларда әүдем катнаша һәм матур күрһәткечләргә ирешә. Районда үткәрелгән семинарларда, конференцияларда асык дәресләр үткәрә. Халык педагогикаһы нигезендә тәрбия бирү буенча үзенең тәҗрибәһе менән уртаклаша. Уның укучылары республика, район, кала олимпиадаларында, фәнни-гамәли конференцияларда, Акмула варихтары, Урал батыр эпосы, Хаума әкият республика конкурсларында әүдем катнаша. Зарипова Әлия Урал батыр эпосы буенча оештырылган яшь сәсәндәрнең 14нче республика бәйгеһендә күрһәткән яхшы хезмәтләре өчен Башкортстан Республикаһы Мәгариф министрлыгының мактау кагыды менән бүләкләнгән. 10 класс укучысы Ислам Нурова Гөлназ, 10 класс укучысы Мингалиева Миләүшә, 10 һәм 11 класста Әхәтова Гөлсәсәк төбәк-ара республика олимпиадаһында катнашып яхшы хезмәтләргә ирештеләр. Әхәтова Гөлсәсәк дистанцион интернет олимпиадала, республикамды данлайым иншалар ярышында яхшы хезмәтләре өчен Мәгариф министрлыгының мактау кагыды менән бүләкләнгән. Буш вакытларын әсәрдәр, шигырьләр укуга багышлай, сискәләр үстерү менән мауга, тормыш иптәше ирек менән тату гаиләле бер ул, бер кыз тәрбияләйдәр. Һезгә халкым, телем дип янып яшәү, илһиярлек кесе кайда килә дип һорауга ул, гомерем буе илемә, халкыма тугры хезмәт иттем. Телебез нәфис, тарихыбыз бай, үзенчәлекле. Милләтебезнең йөзен, бар булмышын, ысын барлыгын милләттәшләребез горурланырлык итеп күрһәтергә тырыштым һәм тырышам. Мәктәбебездә төрле милләт балалары укый. Шулай булуга карамастан бер тугандай дус һәм тату яшәйдәр. Балалар башкорт телен кызыксыну менән өйрәнәләр. Телебезнең, милләтебезнең киләсәк язмышы күп дәрәҗәле укытучылар кулында икәнен тагы бер искә төшерәйек. Телде үстергән илде үстерер дип юкка гына әйтмәйдәр бит. Тимәк, телебез менән халкыбыз язмышы, халык язмышы менән ил язмышы бер-беренә тыгыз бәйләнгән.